Сүрем йоткан шәһәр томанында уйларсына. Хәтта калдык ымда ансат кына хәзер кабулланмый. Аңны курку талый. Безгә бар да рөхсәт, бар да мөмкин, ләкин шикләр кысасында фәкать. Ничә буын кан тамырыңда тибә. Үзең һаман биктә. Башкаларга охшамаган булсаң, әгәр дә син сутлы томан сыман тоталь кабул ителүең шикле. Гәрчә синең ишең әвәз күпкә. Ишарәли күкләр. Алар микән? Тышаларны сетәр. Меңнән берәү аңлар. Тайда ярсып тугарыла уйлар. Уяу калса, әгәр уянганнар, җанга күчәр. Аның зиһен көче. Яңа буын инсаннары өчен иңгер төшкән шәһәр ырымында сахрасырара уты җәйрер томаннарга. Һәм уяныр йоклап арганнар.